Xayrlı gün Татарстан, xayrlı gün hürmetli televizor qarawçılar. Studiyada sizni men Elza Ahmedjanova salamlayman. Topshirig'imizning ijod turkumi bilan birga bugungi kun eng baxtli kunlarning birisi bo'lib, esda qolsin degan tilakda qolamiz. Oila baxt tushunchasi bilan ayrilg'isiz otlarga tegish deb o'ylaydir hammamiz. Boshqacha bo'lsa, uning keragi bormikan? Baxt u o'zing yaratib, muhabbatni to'yib yashagandagina bo'la turgandir. Muhabbatsiz oila tomirsiz ağaç di xalq maqali. Studiyamızның bugungi qonaqlarining muhabbatlari o'zlarinagina tug'il, 3 balalarına da jete. İjodiy turmushni oila baxti bilan birga urib borgan Sinagatova İlyasovlar oilasi bugun studiyamizning qonaqlari. Xayrli kun, esanmisiz Laysan, Ayrat? Xayrli kun. Oila yili o'ng'aydan sizin bilan studiyada uchrashuv eskitkich ko'ngilli deb aytasi kela. Chunki siz bizning estradamizning eng motor parlarining birisi. Hamida tag'in bir sabab bor bitali. Bek tezdan Laysanning birinchi topqir shaxsiy konserti uzashaq. Едерез 22 февральда Қазан мәдәният йортында минем тәүге концертым булачак. Ни өчен афишада Laysan, мен шундый сорау кызыксындыра. Синагатова Ильясов концерты дип язылмаган икән. Белмим шул. Белмим шул, шулай гына эшлисе килде дигән инде әйтим дә дөресен. Ну, мин бит инде күбрәк концерт именно Laysan Синагатовның булачак. Инде минем иптәшем Айрат Ильясов ярдәм итә торгандыр бит инде. Ярдәм итә миңа, ул минем режиссерым, постановщигым, сценаристом. Гаиләдә ул баш режиссер икән инде ишеткән идек, димәк сәхнәдә дә, иҗатыгызда да сезгә ярдәм итә. Яңа җырлар башкарачаксызмы, дуэтлар? Әлбәттә, ир-яңа җыры, берничә җырыбыз булачак. Алла бирсә премьера була. Дуэтта алла бирсә җырлыйбыз. Яңа дуэт булмый инде, ләкин Laysanның яздырылган яңа җырлары яңгырайчак. Дөресләп. Вообще күптән менә сәхнәдә бит без чыгабыз. Берничә генә җыр күбрәк яңгырый. Менә концертта алла бирсә 20 ел эчендә җырлган җырларым алла бирсә шул концертта барысы да яңгырайчак, әмма. Беләсезме, Laysan, менә мин читтән генә карап торганда, сезне ничектер иҗаттан читләшеп, гаиләгә бирелеп, балалар үстерүгә, менә тормыш иптәшегезне карауга, шуңа күбрәк юнәлткән дип уйлаган идем. Сезне менә югалтып тордылар. Югалтып тордылар, әйе. Менә үзегез ничек хис итмисезме, менә бу гаиләгә, балаларыма иҗатымны корбан иттем дип? Юк. Минем менә шундый уем. Сәхнәгә бөтен вакытта да чыгарга була, кайтырга була. Киткән җирдән. Менә балаларның һәрбер шундый вакытлары була. Аларга күбрәк әни игътибары кирәк. Шуңа күрә аны югалтмасын өчен, аны калдырмасын өчен мин инде күбрәк балаларга игътибар бирдем. Аз генә үстердем дә, аннары эшкә чыктым. Шуңа күрә мин инде 19 ел Казан шәһәр филармониясендә эшләп йөрим. Шуңа күрә барсын да өлгерәбез, эшлибез дә, балалар да үстерәбез. Сокландыргыч чыннан да. Айраттан сыргалы, менә тамашачыларга килгәндә Laysanның аудиториясе, аның тамашачысын ничек күз аллыйсыз? Менә кем залда булыр икән дип күз алдыгызга киләме? Күз алдыма дөресен әйткәндә килми. Ни өчен? Якынча безнең яшь тирәләре шундый менә кешеләр булыр дип күз аллыйбыз, чөнки дусларыбыз бик күп кызыксына. Безнең яшьтәшләр дип әйтим, дусларның дуслары безне белгән, шул таныш белгәннәр дип. Шуңа күрә залда минемчә күбрәк шундыйрак һәм бәлки аз гына булса да өлкәнрәк апалар, абыйлар булыр дип көтәбез. Laysan, сез кемне көтәсез залда? Сезнең тамашачы ул кем? Ул гомумән просто тамашачы көтә, дөресен әйткәндә. Ансы да дөрес. Ну, беренче концерт ул теге тамашачы өчен бәлки ничектер теге белми торган менә артистның теге бары микән, юк микән дигән. Менә беренче концертка минем уйламча килә сине белгән кеше. Менә Аллага шөкер, мин беләм, күршеләрем киләчәк, туганнарым, дусларыбыз булачак, алла бирсә. Менә шундый тамашам була, алла бирсә, беренче концертта. Я булмаса инде кайчакта шулай була бит. Теге кая бүген бер нәрсә юк микән, барып кайтыйк әле дигән теге ялгыш кына кергән кешеләр дә булырга мөмкин. Ул гадәттә була. Чөнки мин күп кенә артистлар белән эшлим. Кайчакта сораштыру үткәрәбез сәхнәдә басып торганда, кайсыгыз ялгыш кына килде. Дөрестән дә андый кешеләр булгалый. Теге бер 400 кеше арасыннан бер 5-10 кеше булса да барыбер бар.
Кем микән бу Ялгыш. дип. Ялгыш кына килгәндә бары миңа калса, Ләйсәнне сәхнәдә күргәч, аның җаннатарына әверелеп китәчәк миңа калса. Китә. Әйе. Февраль айы бит әле бу сезнең өчен тагы бер шундый истәлекле ай дип әйтәсе килә. Әйе. Сезнең гашыйклар көнендә кавышкан көнегез, законлы теге ничек әйтәләр әле бездә, язылышкан көнегез. Әйе. Ни өчен шундый көнне сайлап алдыгыз? Ни өчен шундый көнне сайлап алдыгыз? Әйе, сәбәпче мин дөрес әйткәндә, әйе. Безнең никахыбыз 24 августта үтте инде. Ансында сез сайлагансыз бу ай бу Әйе, көнне мин дә. сайладым ел көнне. Нигәдер Айратның апасының туган көнне. Туган Ой, көн түгел. Шул ук никах көнне. әйе, никах көнне әле. Туры килде. Туры килгән. Мин аны даже Шулай хәтерләмәгән августта идем. булды. Аннары ничектер әйтәм, матур бит. 14 февраль, гашыклар көне әйтәм. Ул әле четверг көне әле ул. Теге Җомгада түгел. Юлга да түгел ичмасам, әйе. Аңа карамастан без барыбер ул көнне ясадык туйыбызны, кунакларыбыз да килде, Аллага шөкер. Һәм инде бу 14 февральдә бергә яшәгәнегезгә 16 ел була. Әйе. Шулаймы? Әйе. Алла бирсә. Алла бирсен. 19 февральдә безнең великий кызыбызның 5 яшендә була. Шуңа күрә менә безнең шундый бер бәйрәм. Һәм инде туганнар кайта, әниләр, әтиләр килә. Шуңа күрә без шундый көнне сайладык. Рәхәтләнеп, аннары берничә көн бергәләшеп үткәрергә. Ә менә еллар узган сайын Айрат мөнәсәбәтләр гаиләдә үзгәрәме? Үзгәрә. Әйдәгез сөйләп җибәрегез, сер булмаса. Үзгәрә вообще. Төрле якка үзгәрә. Кайбер чакта күбрәк ярата да башлыйсың, кайбер чакта уйланып та куясың. Менә бу концерт минем өчен гомумән бер зур вакыйга дип әйтим инде. Мин Ләйсән Сынау дип әйтсәм сынау, буладыр. вообще зур сынау бу. Мин әйтәм, шушы 16 ел бергә яшәүне матур гына үткәреп чыксак ярар иде, концертка хәтле аерылмасак ярар иде. Белән, чөнки ишек кеше белән эшләү рәхәт, ә менә үзеңнең хатын белән эшләү Гаиләдә ремонт ясаган хуже. Белмим, мин бөтен Айрат әйткән сезгә риза. Риза хәзер, менә соңгы 2 атнада гына. Ләкин моңарчы вообще. Әйтеп калыйм әле. Бер-берегезне кайсы сыйфатларыгыз өчен хөрмәт итәсез, Ләйсән? Ләйсән, әйт әле. Ну-ка. Җәле. Мин Айратны Вообще белмим диген. көлдертмә инде. Ну, беренчедән, ул бик нык үзгәрде. Сезнең тәэсирдәдер инде бу. Белмим, бәлки Аллага шөкер, ул менә шундый теге яшь егеттән шундый төп иргә Гаилә башлыгына әйләнде, Аллага шөкер. Мин бик шатмын аның өчен. Бик күп проектлар алып бара. Менә ул эзләнеп үзенең теге яраткан шигырын тапкан шикелле, менә хәзерге вакытта. Шуңа күрә мин аңа да уңышлар телим, Алла бирсә. Тукта, бер сорау бирик әле. Кайсы сыйфатлар өчен син мине хөрмәт итәсең? Яңадан да. Әйдә. Сыйфатлар өчен матур булганга, шундый яхшы, ул бик ничек әйтим инде, менә Ничек бар шулай әйтегез, Ләйсән? Әйтегез, Ләйсән, әйтегез. Эшеңдә яхшы тотма. әти, ул яхшы ир. Аллага шөкер, бөтен әйткән сорауларымда миңа булыша торган кеше. Минем Сүз хәзер сезгә, Айрат. О, хәзер әйтә. Җавап бирмәсәң буламы? Юк инде. Ләйсән әйтмешти, ярактан башлыйм әле. Ләйсән дә соңгы арада бик каты үзгәрде. Гомумән, ничек дип әйтим, мин хәзерге тормышымны Ләйсәннән башка беренче күз алдына китерә алмыйм, төрле чаклар була. Ансы һәрбер гаиләдә буладыр. Ләкин Ләйсәннең тырышлыгы, менә башка кешеләргә карыйм да, башка кешеләрнең хатыннарына карыйм да, шакката мине. Менә шул теге чагыштырганда гына кешенең сыйфатлары күренә. Булай гына бергә өйдә генә булганда ул ансы күренеп бетмәскә мөмкин. Кешеләр белән аралашасың, минем хатын булай, минеке булай. Уйлап куясың, Алла шөкер, минеке әйбәт икән әле диясең. Шуңа күрә Сез бит элек Айрат әйткән идегез, Ләйсән бик усал дип. Усал ул. Усалмы? Усал. Кирәкле вакытларда мин усал. Менә шул усаллыгы өчен дә бәлки хөрмәт итәмдер, яратамдыр бәлки. Шуша менә миңа иң ошаган тагын бер әйбере, куйган максатына ирешә торган кеше. Менә шул. Үҗәт. Ой, вообще. Әйе. Әйтте, эшли.
нәрсә дип эшли уларны кайбер чакта үзе дә аңламый, ләкин эшли. Һәрбер ир кешегә дә хас түгел анда сыйфатлардыр. Шулай. Шулай. Менә кайбер чакта мин ашуны китерә торган бер сыйфат ул. Аннары икенче яктан карап куясың инде. Ну ярар, эшләде. Үзе дә аңлыйдыр инде кайбер чакта дөрес эшләмәгәнен, ләкин күп бер 90%-та дөрес якка алып барганы ансы факт. Безнең тапшыру бит инде иртәнге якта чыга. Менә бик тәбләсе килә. Сезнең гаиләдә иртә ничек башланып китә икән? Чөнки 3 бала, 3 кыз бала. Аларны җыеп та бетергә кирәк. Сез бер үзегез менә шундый берсеннән берсе матур хатын-кызларга бер ир кеше гаиләдә. Кем иң беренче тора? Ой, безнең Дөрес әйткәндә, безнең иң беренче олы кызыбыз Ралина уянып тора. Әйе, ул икенче кызыбызны Эльвинаны уятырга тырыша. Әйе, алар Аллага шөкер, алар безнең будильник. ничек татарча әйткәндә самостоятельный ничек әйтелә микән? Бәйсез. Менә алар безнең Аллага Алгырышкан шөкер. кызлар. Бәйсез, үзләре торалар, үзләрен җыештырып китәләр. Менә ансын өчен зур рәхмәт балаларыма. Димәк, без аларга дөрес тәрбия биргәнбез. Бирәбез әле. Безнең бәләкәй кызыбыз Аделина, ул безнең соң ята. Менә нәрсә эшләсәң дә без инде йокларга яттык, ул бер үзе әкрен генә берәр светильник кабызып уйнарга мөмкин. Азыр биологик сәгатьләре шулай. Төнге 12 буламы, 1 буламы, 2 буламы вообще. Ну, 2 хәтле, конечно, түзми, но без инде шаккат үзме әйтәм, кызым, кемгә соң син шаккатлы ашагансың? И торуы да бик авыр. Әйе, шуңа күрә без инде теге балалар беләбез, что алар үзе торып җыенып китәләр мәктәпкә. Без инде әкрен генә шул 3нче кызыбызга якынрак теге садикка җыештырып торабыз инде. Теге әйтәм, сәгать 6-да торабыз һәм все. Бөтенебез зарядка ясап, завтрак ашап, теге урамда салкын су белән кыйнап. Әгәр дә сезгә андый гаилә кирәк икән, дөрес чакырмагансыз. Бер интервьюда Айрат әнигез әйткән иде, сез менә гел кичкенәдән шулай ярдәмчел булып үскәнсез дип, биме гаиләдә шулай эшләргә тырышып, булышып, димәк сезнең балаларыгыз да шул үрнәктә тәрбияләнә булып чыга инде. Ул тәрбияне бирергә тырышабыз. Ләйсәннең тагын бер әйбәт сыйфаты бар әле, чисталык ярата. Тагын бер тапкыр ул теге чисталыкны кайбер чакта артыгы да китә. Мин ул өйдә җыештыра башласа, мин чыгып китәргә тырышам. Чөнки ул психолана башлый. Ул усал. Басмагыз. Бу аптырап куям инде. Мен әйтәм, әгәр дә ир кешеләр дә үзләренең эшләрен шулай эшләгәндә бөтенесенең башларына тигән булса, то без вообще бер нәрсә эшләмәсек. Айрат, сез бик матур урыныгыз бар, Кабан күле буйлап йөрү. Мен шулай әйтәм. Бер сәбәп кенә ул идән Мен кайбер чакта шулай чыгып китәм дә, дөресен әйт. Менә соңгы арада гына бик чыкканым юк, чөнки анда һава торышы белән үзебез күреп торабыз. Быелны проблемалар юк, особенно кар белән. Вот, и то суык, то карлы, то балалар белән нәрсәдер, менә быелны гына бик чыгып булмый, ләкин башка елларны шулай чыгып китәйм. Менә шушы бергә яшәү еллар эчендә ниндидер матур традициялар булдымы гаиләгездә? Бармы безнең матур традиция? Тудым. Без ниләргә бакын 31 декабрь көнне мунчага йөрибез дигән кебек инде. Бездә традицияга соңгы Уйларга кирәк әле бу шундый теге кинәт кенә бирелгән сорау. Ну, безнең Булай менә еш кына эшләнә торган традициялар юк, ләкин традициягә кертәбез, шул ук әгәр дә традициягә керсә инде, балаларның туган көннәрен үткәреп барырга тырышабыз. Чөнки, мәсәлән, менә без балачакта безгә ул үзенә күрә традиция дип уйлыйм мин аны, туган көнне күп кенә кеше, ярар 2 генә яшь, ярар 3 генә яшь әле дип, ярар пока 7 яшьтә үткәрмибез әле тегеләй дип үткәрмәскә тырыша, ләкин без балаларга ул яктан игътибар бирергә тырышабыз. Менә кичкенә генә традициябыз булса да, елда туган көннәрен үткәрәбез, монсы инде иң зур традиция. Икенчедән, менә быелны традициягә кертергә иде дигән теләк белән без двоюродный туганнар белән күрештек. Яңа елдан соң 5 январьда әти ягыннан двоюродный туганнар белән күрештек. Без алар белән күрешмәгәнгә менә дөресен әйткәндә бер 16-17 ел булгандыр. Апалар һәрберсенең үзе эше, һәрбер кеше үзенең тормыш
тормышы, кемнең нәрсә булганын белмәдек тә, мин быелны уйлап куйдым, әйтәм, нинди хәлсең бу? Теге туган белән туган була белмибез. Күп кешедә проблема ул. Безнең генә проблема түгел ул. Ул теге бармак белән генә санаулы. Кемнәр еш аралашалар, кемнәр бер-берсенә йөрешәләр. Шуңа күрә әти ягыннан күрештек, җәйгә улар берсе әни ягындагы туганнар белән күрешәсе килә. Потому что менә минем братишкалар шул ниләр белән күптән күрешкән дә юк, сөйләшкән дә юк, хәтта ни хәтле сөйләшкән юк, күрешкән юк, алар миңа уже сез дип эндәшәләр. Аңлыйсызмы сез? Нинди проблема икән? Әйе, беләсезме, менә бу нәселең зур булып, менә шуны тоеп яшәү, ул бит үзе бер бәхет. Шулай шул. Ләкин әгәр дә бер юл белән бармасаң, урысча атап әйтсәк, интереслар бер булмаса, шушы кызыксыну әйберләрен, монда син теләп кенә булмый. Юк, әйе. Һәрбер кешенең, әйтәм бит, тамыр тапкыр шул, һәрбер кешенең үз тормышы, һәрберсе үзенә тарта, һәрбер кешенең үзенең проблемасы, дөнья проблемасыдыр инде ул. Белмим, короче. Юмор. Гаиләне саклап калырга, гаиләдә менә ничектер кыйнлыкларны уздырып җибәргә ярдәм итәме? Әлбәттә. Миннән кабыша тасрыйлар. Айрат идәдә, тормышта да шундый юмористический мәйтем. Юк. Юк, Айрат гаиләдә ул. Мин элек шундый идем. Ләкин менә 3 бала. Өченче бала тугач, бу юмор хисе идә бетте минем, короче. Все, җиткән дидек тә. Мин сәхнәдә я булмаса дусларым белән вообще бүтән кеше. Ләйсән белән икәү генә берәр кая барып кайтсак та, мин гомумән икенче кеше. Ләкин кайсы Айрат күбрәк кеше, Ләйсән? Миңа? Әйе. Әйт. Юк, ул юмор хисе аның бар, өйдә дә бар. Кайбер чакта бәлки теге бытовой проблемалар белән иткәндә эшләгәндә бәлки менә аның бәлки мин аңлап бетермим дә. Шулай дигән син аны. Минем начар юмор дигән сүз түгел бит бу. Юк инде, Айрат миңа менә шундый юморной көлә торган, көлдертә торган. Кыйнлыкларга бирешмичән, барыбер дә ничектер кәефне күтәреп, шулай алга таба барыбер этәргеч бирә торган кеше. Вот мин шулай җиңел яшәргә тырышам. Гел, мин Ләйсәнгә дә әйтәм, проблемаларга булай нитмәгез. Мин вообще җиңел кеше. Кайбер чакта торабыз да әйтәм, әйдә киттек, бер кая барып кайтабыз. Ой, миңа шундый вакытлар. Мәскәү булсынмы, Сочи, Матди якка килгәндә акча җитмәй гаиләне таркаталамы? Таркатала. Шулай дисез. Ну, без эшлибез, икебез дә, Аллага шөкер. Мин дә, Айрат та эшли, шуңа күрә. Таркатала. Ләйсән мине ничә ел инде официально эшкә урнаштырмакчы була, ләкин менә 16 ел булмый. Мин әйтәм, мин эшлим бит, кая эшлисең, нәрсә эшлисең? Ой, вообще. Мин сезгә бер скрытый камера белән видео җибәрәм әле. Ярый, көтеп калабыз алай булгач сездән. Инде концертка әйләнеп кайтыйк. Тамашачыларыбызны тагын бер кат чакырып калыйк Ләйсән концертыгызга. Килегез дигәндәй. Минем 22 февраль көнне Казан шәһәренең Чулпан мәдәният үзәгендә узачак мотор концерт, бик җылы атмосфералы концерт булачак дип уйлыйм. Һәм шундый шәп, яхшы дусларым булачак: Зөфәр Хариддинов, күршекәй яраткан җырчым Филүс Кагыйров, минем бик хөрмәт иткән Алсу Абылханова була, Айрат Ильясов, минем безнең уртанчы кызыбыз Казан балалар филармониясына йөри. Алар булалар, балаларым җырлый бер сәхнәдә. Шуңа күрә килегез, бик кызык булачак билетлар. Әлегә бар. Бик зур рәхмәт сезгә. Күп түгел, ләкин бар. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Кәефебезне күтәрдегез. Иртәдән бирле инде менә тормышыгыз менә тигез барсын. Үзегез нәрсә телисез, үзегезгә барсы да кабул булсын. Балаларыгызның бәхетләрен күреп яшәргә насыйп булсын үзегезгә. Бик зур рәхмәт. Амин. Рәхмәт. Чын күңелдән. Бүгенге шулар, мин Әхмәт Җанны сезнең белән иртәгә кадәр саулашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Газизем бул бердән берем булчы алтын бертегем, айлары түгел, еллары түгел, гомер буе күтәрмен. Күңелләрем белән сизәм, син дә
süyesin belem Şakırsan əgər yirkem qarşına uçup gelem Benim ko'ngil bari seni zarg'ib üzülüp kütken Yaratam deb bir dashalik şul so'zing kerak erkan Bari sen deb yaşarman Suyam deyip dasharman